Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Türlü tübeklerde yaşavşı halkımız tırmışında hem yaşayışında bulgan koy bir yangalıklar hem vakıgalar bilen bu atna davamında sizlemin İnsaf Abdullah tanıştırırmın. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Astana şəhərinin dostluq yurtuna 5 yıl. Мәдәни мирасын саклау безнең өчен иң актуаль бурычларның берсе булырга тиеш. Башкаланың дуслык йорты һәм Астана шәһәренең Казакстан халкы ассамблеясы бу бурычны бик яхшы итеп башкара дип уйлыйбыз. Ульяновскийның Татар Сайманы авылында Сәйит ага Хәйровка истәлек тактасы куелды. Мәктәп төзетте. Ул тырышты, чтобы безнең балалар үзгә авылларда йөрмәсеннәр укырга, так үзләренең авылларында укысыннар. Çiləbidən münəcətçi Flüra Ğimatullina. Zikreyetik bir Xudayğa La ilahe illallah. Şəkur avulunda qalfaq jigərgə irənələr. Bu qalfağımны миңа шикте минем әбием. Бик әйбәт бүләк бу. Astana şəhərinin dostluq yurtu bu günlərdə özünün 5 yıllık юбилейін belgilab ötdi. Türlü etnis vakilləri aytınca yaş bulurlarına qaramasdan başqala dostluq yurtu millətara kilişiv, tiller, mədəniyyətlər həm tradisiyalar İranın üzəginə öyrülgən. İşləgən yıllarında uyuşma 100'den artıq volançarlıq həm xeyriyə çaralarında yardım etdi. Onun bazısında 23 etni mədəni birləşmə, alar arasında bizim vatandaşlarımız da aktiv iş alıp bara. Үз мәдәниятен башка халыкларның мәдәниятләре белән чагыштыру, матди һәм рухи дөнья кыйммәтләре алмашу бу милли һәм дини толерантлыкның нигезе булып тора. Төрле халыклар арасында үзара хөрмәт һәм яхшы күршелек мөнәсәбәтләре Казак җирендә борынгыдан салынган. Һәм биредә гомер итүче халыкларның гореф-гадәтләре югалмый, ә башка халыклар белән үзара бәйләнештә буыннан буынга тапшырыла. Дуслык йортының бинасы этномәдәни берләшмәләр өчен иң кыйммәтле бүләк. Биредә 2нче катта 23 этномәдәни берләшмә урнашкан. Алар кунаклар чакырырга, иҗат коллективларының репетицияләрен һәм төрле җыелышлар үткәрергә мөмкинлек калган. Хәзер без татар-башкорт этномәдәни берләшмәсенә кирип чыгабыз. Безнең инде монда объединение тан дигән безнең нибез уже 30 елга тула, шуның инде 5 елын менә бу өйдә үткәзәбез. Милли ашларыбызны пешерәбез, чәйләр эчәбез, репетицияләр эшләйбез. Дуслык дигән ансамблебыз бар, бала чагыбызның, балаларның ансамбле бар, ялкын дигән яшьләрнең ансамбле бар. Бер йыналышып монда гөрләшеп алабыз атна сайын. Кунаклар килеп йөрийме? Кунаклар постоянно килеп йөри. Монда делегациялар, була президентлар даже киләләр, безнең кабинетны күреп чыгалар. Без дә күрсәтәбез үзебезнең матур коврыбызны, тукайыбызны сөйлибез, җайлилне сөйлибез. Шулай итеп бик күңелле яшибез. Безнең центр бик яраталар. Зур бәйрәмләрдә кирип чәйләр дә эчәбез бергә этнокультурный центрлар белән. Яхшы, бик яхшы була бара. Башкаланың дуслык йортының 5 еллыгын бәйрәм итү кысаларында Астана шәһәренең Казакстан халкы ассамблеясының 21нче сессиясе узды. Бу утырышта ассамблеяның этномәдәни берләшмәләре һәм иҗтимагый структуралары вәкилләре Казакстан халкының этникара килешүен һәм бердәмлеген саклау мәсьәләләрен күтәрде. Казакстанда яшәсәк тә, без туган телебезне саклап калырга тырышабыз. Туган телебезне онытмыйбыз. Шуннан да Казакстанда яшибез бит. Шуңа күрә мәмләкәт телен bilirgə tiyişmiz, öyrənəbiz, ballarımızı da öyrətəbiz. Şundağına biz birdəmlikni saqlab qalırız. Дуслык йортының 5 еллыгын бәйрәм итү этномәдәни берләшмәләренең иҗади коллективлары катнашында зур концерты белән дәвам итте. Биредә һәркем үз халкының якты колоритын күрсәтә алды. Бу вакытта этнолингвистик мәктәпләре тәрбиянчеләре өчен дуслык йорты фойесында төрле мастер-класслар һәм халык уеннары узды. Бүген бездә дуслык йортының 5 еллыгына багышлап һәр этнолингвистик мәктәпләр үзенең милли уеннарын күрсәтә. Шулай ук татар-башкорт этнолингвистик мәктәбе бүген татар һәм башкорт милли уеннарын күрсәтә. Аларның ичендә ат чабышы, йомырка кашыкка салып йөгерү, капчыкта сикереп йөгерү,
менә шундый уеннар күрсәтәбез. Безнең уебызча, нәкъ шундый эш чаралар bütün milletlerini, bütün халыкларны, bütün мәдәниятlerini birleştirip, başka халыкларга, başka мәдәниятlerini, үзебезнең мәдәниятебезнең генә түгел, аларның да мәдәниятен күрергә бездә менә шундый мөмкинчелек бар. Тирмәне хәтерләткән түгәрәк зал Башкала дуслык йортының визит карточкасы булып тора. Биредә күргәзмә озонасы бизәлгән һәм Казан халкының көнкүреш әйберләре җыелган. Көрпәләр, орсыклар, сандыклар, торсыклар һәм башка көндәлек авыл көнкүреше әйберләре. Шулай ук музыкаль инструментлар һәм тарихи кыйммәтне белдерүче бизәнү әйберләре. Кулланышта булган һәм берничә буын осталары туплаган энергия чыганагы булган агач әйберләргә кагылганда күп елларга элек күчереләсен кебек. Вакыт аяусыз чаба йөгерә һәм аның һәр көне тарихның бер өлеше булып китә. Шулай ук безнең ата-бабаларыбызның үткәнен белү мөмкинлегебез дә әзәя бара. Шуңа күрә мәдәни мирасны саклау безнең өчен иң актуаль бурычларның берсе булырга тиеш. Башкаланың дуслык йорты һәм Астана шәһәренең Казакстан халкы ассамблеясы бу бурычны бик яхшы итеп башкара дип уйлыйбыз һәм без аларга бу эштә зур уңышлар телибез. Әдиләт Хубатова, Баржан Качаканов, Татарлар, Астана шәһәре, Казакстан. Ул 17 яшендә мәктәпкә эшкә килә һәм лайыклы ялга чыкканчы туган авылы мәктәбендә балаларга белем бирә. Хезмәт юлын пионервожатыйдан башлаган тырыш һәм өлгер егет еллар узгач директор дәрәҗәсенә кадәр күтәрелә. Сүзебез Ульяновск өлкәсенең Николаевка районы Татар Сайманы авылыннан Сәйит ага Хәйров турында бара. Тагын берничә көннән 100 яшь тулачак мәрхүм хезмәт ветераны эшләгән мәктәп диварында аның хөрмәтенә истәлек тактасы ачылды. Ульяновск шәһәреннән 250 чакрымда урнашкан татар авылыннан үз хәбәрчебез Рамис Сафин репортажы. Узак еллар башта укытучы, аннары районның мәгариф бүлеге җитәкчесе булып эшләгән Тәхфәт Биктимеров Татар Сайманы авылының 1973 елда Яңа төзелгән мәктәбенең 1-нче чыгарылыш сыйныфы укучысы була. Сәйит ага аларны 5-нче сыйныфта укыта. Сәйит абый ул великий строитель иде. Хәзерге весь корпуслар аның вакытында төзелде практически. Вот. Бу зданиены 3 октябрьдә 1973 елны ачтылар. Вот шунда иде линейка. Вот, 73 елны. Ә без мәктәпне бетердек 74 елны. То есть без вот безнең класста, параллельный класста без первый выпускниклар бу зданиеда. 1956 елда шушы авылда туган, бүген зур эшмәкәр Кәрим Адыловның хәтерендә исә Сәгыйть аганың директор булып эшләгән елларында булган бер хатирә сакланып калган. Строгыйдан иде, ну бик особо урышмыда иде. Мен берчә исемдә бер случай. 9 класста мен частник тарайдым артка как Олег Кошевой, подражатель молодой гвардии. И бір раз опоздай деп келем бір унчат. Сәйит абы кабасте басқан тұра. Мен әті әмен күрмеді. Төкіріклеп чечен артқа тараған шкулға келе абид. До сих пор исте тұра. И уялам нитерге де опоздай терге сәйбан сүздері. Бу көнне түгел, башка вакытларда да зак еллар авыл мәктәбендә директор булып эшләгән Сәйит аганы җылы хисләр белән еш искә алалар. Ул мәктәптә җитәкчелек иткән чорда авылда 5 тапкыр яңа мәктәп төзелә. Мәктәп төзетте, Пабразный мәктәп, хәзер ак мәктәп. И икенче мәктәп төзеде. Так ул тырышты, чтобы безнең балалар үзгә авылларга йөрмәсеннәр укырга. Так үзләренең авылларында укысыннар. 1923 елда туган Сәйит абый бала чакта аттан егылып имгәнү сәбәпле армиядә хезмәт итми, сугышка да алынмый. Аңа 19 яшьлек егеткә 1942 елда авыл мәктәбен шаны тапшыралар. Минем бабам Гзенов Юнис Юсупович, ул биредә директор школы булган. 42 елны ул киткән войнага. 42 елны рания әйтте киткәндә Зав районлар киләләр бабабызның evine прощать ителергә. И Зав районы әйткән: "Ну, Гзенов, кого оставляешь вместо себя?" Я дигән вместо себя оставляю только Хайрова. Именно бабам, минеке, Юнис бабам, аны пионервожатым эшкә алган булганда була. Ярты гасырга якын педагогик стажы булган Сәйит аганың 100 еллыгына багышлап куелган истәлек тактасын ачу тантанасына кызы Луиза да кайткан. Мой папа был человек такой с большой буквы, учитель с большой буквы. Поэтому он был для всех в селе как бы образцом. Все его слушали, за советом к нему всегда обращались.
Поэтому мы старались как-то соответствовать ему, чтобы не подводить. Поэтому я сказала, очень ответственно и очень... Я рада, что у меня был такой папа. Узган гасырның 60-70 елларында Татар Сайманы авылы мәктәбендә 1200-гә якын бала укый. Укыган вакытта бу советский урамнан баралар әмән зур заводтан чыккан шикелле. 1200 ученик иде. Бирләре бара тингә, бирләре килә обратно. Укырга практически разместить сколько количество учеников практически не было. И поэтому велика заслуга Саид Каюмышника. Шул вакытта краткое время шул построил ун ел içinde шушындай средний школаны. Мәктәптә Сәйит ага Хайров директорлык иткәндә һәм аннан соңгы елларда да татар теле фән булары укытыла. Ләкин моннан 4 ел элек ул бөтенләй укытылмый башлый. Мәктәптәге 78 баланың 25-е татар милләтеннән. Родительский собраниеларга җыябыз, сөйлибез улар белән. Рөхсәт бирмиләр балаларына. Безгә шулай үгәтәләр. Мәктәпне укып бетергәч, безгә ул татар теле кирәк. Безнең мәктәпкә 5 авылдан балалар йөртелә. Ул Изикеева, Чувашский Сайман, Поспеловка, Кычкарлей. Алар барда рус авыллары. Шунарга күрә балалар килә безгә рус мәктәпләреннән. Рус мәктәпләреннән килә. 25 бала бит татар. Да, и күп балалар безнеке приемный балалар. Алар тоже барысы да рус балалары. И шунарга күрә бездә авыррак, хәзер авыр булды изучение татарского родного языка. Бүгенге мәктәп директоры Мәрьям Мәүлүтова үзе дә әлеге мәктәпне тәмамлаган. Татар телен һәм әдәбиятын дәресләрдә укыган. Мин укыдым бу мәктәптә. Татар телен преподавал безгә Гөлҗибәри апа. Очень нейди, шунда ответственный иде. Без шигырьләр өйрәнәйдек, без литература бар иде, әдәбият и русский мен татар теле бар иде. Өйрәнәйдек, шигырьләр өйрәнәйдек, укыйдык. Мин бик анага благодарна. Без язалам да татарча, укый алам да татарча мин. Элекке елларда да, хәзер дә берничә телне белү беркемгә дә комачаулык итми. Саубулашыр алдыннан Мәрьям ханым бу уку елыннан мәктәптә рус, инглиз телләре белән бергә татар телен укыту буенча да эш башларга вәгъдә итеп калды. Димәк, көзен Татар Сайманында кабат очрашачакбыз әле. Ульян өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Чиләбедән мөнәҗәтче Флюра Гыйматуллина. Зикерәйетек бер Худайга ла илаха илlallah. Шәкүр авылында калфак җигәргә өйрәнәләр. Бу калфагымны миңа шикте минем әбием. Бик әйбәт бүләк бу. Борынгы җырларыбызда халкыбызның рухи тормышы, шанулары һәм өметләре, кичерешләре һәм шатлыклары чагыла. Гасырлар буе буыннан буынга күчеп, безнең көннәргә кадәр килеп җиткән мөнәҗәтләрдә дә исемсез авторлар салган рух көче ята. Флюра Гыйматуллинаны Чиләбедә танылган мөнәҗәт башкаручы буларак беләләр. Борынгы җырларны ул әнисеннән өйрәнгән. Халык тормышы мизгелләрен үз иченә алган мөнәҗәтләрне оста башкаручы белән очрашып, безнең хәбәрчебез аның тормышыннан да истәлекләрне тыңлап кайтты. Минем әнисеннән калган Коръән. Ходаем. Шулай да әни шушыларны укый торган менә ачып укыганнарын беләм. Әбиеннән әнисенә, әнисеннән үзенә мираска калган Коръән. Йортыбыз гарәпчә китаплар белән тулы иде дип искә ала бала чаган Флюра апа. Әтисе дә, әнисе дә мәдрәсә тәмамлаган гыйлемле кешеләр булган. Менә әти, менә әни, менә нинди генә аларның язулары. Менә мәрхәбә, Рамазанда укый торган мәрхәбә. Хуш килдеңез, имди килдең бу көн. Хуш килдеңез, мәрхәбә. Сүзләр искечә бик борынгы сүзләр белән язган ул. Эй, мәрхүмкәй. Менә бит. Саклаган ушбу китапны язучы Вәлимулла мәрхүм угылы Мөхәммәд Хаҗин 1954-1955 елда язылган. 1920 елда
Әтисенең гарәп телендә язган фикерләрен уку хыялын Флюра апа 80нче еллар ахырында тормышка ашыра. Ә моңа балачактан ук өйрәнергә була иде миңа ди ул. 6 класста мине әни укыта башлады. Укымыйм, я мәктәптән куалар дидем дә ташладым. Әни ырышты. Гаиләдә 10 баланың иң кечесе була Флюра Гыйматуллина. Бала чагы ашлык белән генә хәтерендә калган. Икенче абыем сугышка чыгып киткәнен генә хәтерлим. Ул 17 яшьтә китте аны. Инде ул вакытта сугыш бара, аны беләм чыгып киткәнен өйдән. Чавата ясаганнарын күз алдымда. Хәсән исемле иптәш егет авылдан. Шуннан Хәсән абый безгә керде дә, Хәтирә белән дә абыйларыбыз исән сау кайтсын дип әйтеп теләп утырыгыз. Без сезгә ак күмәчәп кайтырбыз. Шулай икесенең дә сүзләре шул булды. Улы абыйның сугыш кырларыннан килгән соңгы хатын яттан белә Флюра Гыйматуллина. Ленинград урманында ятабыз. Сугышлар бик каты. Шул латин хәрефе белән язган. Сугышлар бик каты, мине командирлыкка укыталар. Дигәндә, ахырысына хатның икенче көнне ахыры иртәгә мине командир итеп сугышка кертәләр. Сугышка керәм командир булып иртәгә. Әти, әни, хәердәгә дә торыгыз. Ахыры сүзләре. Хатлары миндә ята, укый алмыйм. Ике абые да сугыштан әйләнеп кайтмый. 1945 елның майында Флюра Гыйматуллинага 6 яшь була. Ләкин җиңү көне аның хәтерендә калмаган. Күп кеше кайтмагач, бәйрәм, кем бәйрәм итә инде? Аларга бәйрәмме инде? Ире кайтмаган, туганнары кайтмаган. Хәерчелек авылда. Ширигән бәрәңге, җәй көне үләннәр белән генә тукланып, гаилә шулай да исән кала. 1946 елда Флюра Гыйматуллина мәктәпкә 1нче сыйныфка укырга бара. Пионерлар сафына алсалар да, комсомолга ул керми. Безнең барыбызның да әти әнинең нинди икәнен белә. Авыл дини авыл. Безнең авылны Мәккә дип йөртәләр. Безнең Мәккә кызлары дип йөртәләр иде. Башыбызда яулык, аягыбызда оек, күлмәк озын җиңле. Әтеге авылда кыска җиңле күлмәк, яулыксыз, җәй көннәрен йөрил. Ә безнең Мәккә кызлары. 7нче сыйныфны уңышлы тамамлагач, Флюра Гыйматуллина укуын дәвам итәргә карар итә. Ләкин 10нчы сыйныфка бару өчен түләргә кирәк. Әтиләре фронтта һәлак булганнарны гына бушлай укытканнар. Авылда нинди һөнәрне сайларга дигән сорау туа. Кибетче булырга безгә ярамый, арак сатасы була, харам. Безгә тиеш эш түгел. Укытучы булыр идең, балаларны пионерга, комсомолга язып нитәргә кирәк, чакырырга кирәк, үзеңдә комсомол булырга кирәк. Харам. Миңа шулай әйттерде дә куйды. Кая инде әтидән узып тегеләйтеп, булайтып сүз әйтү дә юк. Авылда фермада, көзен комбайнда эшли ул, хәтта янгын сүндерүче дә булган. 19 яше тулгач, колхозга салымнар түләргә тиеш. Әтисе һәм әнисе киңәше буенча Флюра апа авылыннан читкә китәргә мәҗбүр була. Шиләбегә килеп, Восток химзащита махсус төзелеш идарәсенә эшкә урнаша. Сәламәтлек өчен зыянлы цехта 10 ел гына эшләргә тиеш булса да, Флюра апа иң югары 5нче разряд алып 40 ел хезмәт куя. Аның бу портреты берничә ел дәвамында Шиләбе шәһәренең металлургия районы мактау тактасында эленеп тора. Опасно булды, эшләдек. Осторожно, Аллаға шөкер. Гарипләнеп калмадык. Исән сау. Үзебезнең формада пенсиягә чыктык. Шуннан да барысы да үз әйләнәсенә кайта. Лаеклы ялга чыккач, Флюра апа дини дәресләргә йөреп гарәп телен өйрәнә. Аннары 20 ел дәвамында Шиләбе хатын-кызларын укыта. Әнисеннән калган мөнәҗәтләрне тәрҗемә итеп күчереп ала. Хәзер мөнәҗәтләр башкара. Яшьләрне дә өйрәтә. Аятел Көрсине. Аны бер кеше дә әйтми, Казанда да әйтүче юк. Ишеткәнем юк. Монда да Аятел Көрси. Кардәшләрем, дус ишләрем, ние әйтер безе Аллаһка. Зикер әйтик бер Худайга. Ла илаха илlallah. Muhammed Resulullah.
Гөлдар Хафизова, Алексей Абашин, Денис Смоленцев, Чиләбе өлкәсе, татарлар. Халкыбыз гырыф-гадәтләрен, милли йолаларны балалар әти-әнисеннән күреп өйрәнергә тиеш. Свердловск өлкәсе Түбән Серга районы Шакир авылында да нәкъ шулай. Сабан тойлары алдыннан мәктәптә калфаклар чигү дәресләре узды. Исәнмесез, апалар, кызлар. Без бүген 3нче дәрескә җыелдык. Калфак чигү дәресенә. Уку елы инде тәмамланган, әмма Шакир авыл мәктәбендә дәресләр һаман да дәвам итә. Сала өлкәннәре милләтебезнең мәдәниятен саклау нияте белән аны яшьләргә дә тапшырырга тырыша. Татар халкының баш киеме калфакның тарихы борынгы заманнарга барып тоташа. Элек хатын-кызлар аны көндәлек тормышта киеп йөрсә, ни кызганыч, хәзер калфакны сәхнәләрдә, шулай ук милли бәйрәмебез Сабантуйда гына күреп була. Бу калфакны мин бер кабатта, бер мәртәбәдә шиккәнем юк иде. Менә бүген мастер-класс үткәрәбез. Минем кебек белмәгәннәрне, менә бу калфакны шигү тәртибе хәзер барсында сокландыра, һәр кемнең беләсе килә, өйрәнәсе килә, бик күпләр шигәләр. Бу калфагымны миңа шикте минем әбием. Минеке дә үземнеке эшләсем шигәргә килә. Аны ярый кемгәдер бүләк итәргә. Бик әйбәт бүләк бу. Осталык дәресен алып баручылар һәр алымны җентекләп күрсәтә. Мондай остазлар белән тегү тәҗрибәсе булмаганнарда яхшы нәтиҗәләр күрсәтә. Бу менә шушы мамыкны алабыз. Менә шулай итеп дөрәбез, йомырайтабыз. Арта менә шушы түгәрәкнең эченә куябыз. Менә әнәңне бирәле. Мин әби әнием өйрәткәнсә искисәгә эшләргә белә торган идем. Хәзер аракайлар яңса современныйса да тизрәк итеп эшләргә өйрәнделәр, җиңелсә, материаллар да күп хәзер төрле уңай эшләргә. Шулай ук кагазга рәсемнәрен кагазга төшереп, кагазны куеп, кагаз белән шигә торган идек. Хәзер трафариттан төшерәбез дә уже уңай гына шигеп алабыз. Уңайрак сорауны барыбер. Бу калфакны миңа әбием бүләк итте. Истәлеккә бик яратып, сокланып, кыйммәтле калфак минем өчен. Үзе әбием шиккән 80нче елларны. Элекке вакытта материал булмаган, алар менә шундый үзек дип әйтим инде, изләнеп, төрле материалдан матур бисерлар да булмаган инде. Тырышканнар инде. Шундый калфаклар эшләгәннәр. Бүген укучылар калфакны бер шаблонга карап эшләде. Бу алым тегү, сәйләм белән шигү күнекмәләрен ныгыту өчен махсус уйланылган. Әмма киләчәктә кызлар кул эшләренең башка техникаларында үзләштерергә ниятли. Аларга уңышлар телибез. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, Салават Кыямов, татарлар, Свердловск өлкәсе. Бүгенгә менә шулар мөхтәрәм милләттәшләребез. Без һәр вакытта сезнең белән элемтәдә бер генә шалтырату һәм хәбәрегездә игътибарсыз калмый. Исән имин булып изге гамәлләр кылып яшик. Сау булыгыз. Бүген монда әйтерсеңлә туташның рухы үзе килгән. Татар милли ризыклары күргәзмәсе, төрле ярышлар, уеннар һәм әлбәттә артистларның күңелле чыгышлары. Борынгыдан килгән матур йоланы Казахстанда да гомер итүче милләттәшләребез зурлыйлар. Әлбәттә инде Дубай Сабантуе шундый үзенчәлекле була. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Без сезнең теләк тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез.